Исәнмез, кадерле укучыларым. Мин сезнең онлайн мәктәптә күрүемә бик шатмын. Неорганик кушылмаларның гаҗәеп матдәләр класслары буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Бүген тагын бер классның серләренә төшенәчәкбез. Борынгы грек шагыйре Гомер бу матдәне илаһи бөек дип атый. Чөнки безнең ирәгә кадәр 8 гасырда бу матдә алтыннан кыйммәтрәк бәяләнгән. Аның чыганаклары аркасында еш кына сугыш бәрелешләре килеп чыккан. Ул иң борынгы дарулар составына кергән, чөнки аның чистарта һәм зарарсызландыра торган шифалы үзлекләре билгеле булган. Аны элек-электән тире һәм мех чималы, агач эшкәрткәндә кулланганнар. Борынгыдан ул аш өстәлендә иң төп химик реактив булган. Рус йоласы буенча аны ипи белән тотып, килгән кунакларны каршы алганнар. Шуның белән килгән кунакларга сәламәтлек теләгәннәр. Укучылар, әлеге хикәядә сүз нидә матдә турында бара? Әйе, дөрес әйтәсез. Сүз тоз турында бара. Димәк, бүген без сезнең белән дәрестә тозларны өйрәнә башлыйбыз. Без сезнең белән тоз төшенчәсе белән алдагы дәресләрдә танышып үттек. Нәрсә соң ул тоз? Тозлар металл атомнарыннан һәм кислота калдыкларыннан барлыкка килгән катлаулы матдәләр. Тозларга исем биргәндә металл һәм кислота калдыгы исеме әйтелә. Мәсәлән, феррум 2 SO4 эшләтелгән, тимер 3 сульфаты. Феррум SO4 тимер 2 сульфаты. Кальций NO3 икеләтелгән, кальций нитраты. Алюминий хлор 3, алюминий хлориды. Тозларның классификациясе белән танышып үттек. Тозлар бүленәләр: урта яки нормаль, әшче, нигез, комплекслы һәм икеле тозлар. Әлеге слайдта сез аларга китерелгән мисалларны күрәсез. Кислота молекулаларында барлык водород атомнары да металл атомнарына алмаштырудан соң барка килгән тоз урта яки нормаль тоз дип атала. Мәсәлән, алабыз натрий OH, кушабыз сульфат кислотасы. Безнең барка килә урта тоз безнең металл атомнан һәм кислота калдыгыннан тора. Димәк, тулысынча водород атомнары металл атомнарына алмаштырып бетте. Водородның валентлыгы 1, SO4-ның валентлыгы 2, шуңа күрә килеп чыга натрий 2 SO4 плюс H2O. Күренеп тора натрий тигез түгел, шуңа күрә натрий H алдына куям 2. Саныйм водородны, водород 2 плюс 2 4 һәм су алдына тигезләр өчен куям 2-лене. Игътибар белән карасак, безнең реакциябез тигезләнеп бетте. Карыйк сульфат кислотасы молекуласын. Сульфат кислотасы молекуласы 2 төрле кислота калдыгы бирә. SO4, әгәр дә безнең водородны тулысынча металл атомнарына алмаштырып бетсәк, безнең алдагы реакциядә кебек металл һәм SO4 килеп чыкты. Натрий 2 SO4. Әгәр дә мин металл атомнарына тулысынча алыштырып бетермим икән, бер водородыбыз кала. Чөнки безнең водород 2 һәм кислота калдыгы була HSO4. Өстәге кислота калдыгы SO4 атала. Сульфат кислотасы калдыгы, ә астагысы уже гидросульфат. Водород укыла, безнең гидро дип укыла. Гидросульфат. Язабыз реакция. Натрий OH плюс H2SO4. Мин водород атомнарын металл атомнарына тулысынча алыштырып бетермим. Бу вакытта килеп чыга безнең натрий HSO4. Килем. Натрийның валентлыгы 1-гә тигез, ә безнең гидросульфатның валентлыгы ничә тигез икәнлеген белер өчен килеп карыйбыз сульфат кислотасы молекуласына. Сульфат кислотасы молекуласының водородның индексында 2 тора. Димәк, безнең гидросульфатның индексында 1 тора водородның, 2-дән 1-не алам, кала 1. Димәк, гидросульфатта валентлык 1, ә сульфат кислотасында калдыгында SO4-тә валентлык 2-гә тигез була. Шуңа күрә безнең валентлык 1-гә тигез, килеп чыккан язылган формулабыз дөрес икәнен аңлата. Плюс H2O. Реакция тигезләмәсен карасак, ике яктагы атомнар саны тигез. Кислота молекуласында водород атомнары металл атомнарына тулысынча алыштырып бетмәгәннән барлыкка килгән тоз әши тоз дип атала. Гомумән әши тоз составында металл атомнары, водород атомнары һәм кислота калдыгы була. Килеп чыккан тозның исеме натрий гидросульфаты. Тоз составында кислота калдыкларыннан башка гидроксил группада кергән тозларны нигез тозлары дип атыйлар. Әйдәгез язабыз. Алар мәсәлән барий гидроксиды, язабыз барий, OH икеләтелгән. Классификация буенча карасак, бу безнең була 2 кислоталы нигез. Димәк, гидроксил группа 2 икән, 2 кислоталы нигез дип атала. Һәм без анларга кушабыз, мәсәлән, H-бром. Структура формасын язып карыйк. Язам мин мәсәлән барий OH һәм икенче якка ташкан шулай OH. Кушабыз H-бром. Бу очракта безнең бром
Бергене гидроксы группаны алыштыра. Орындарын алыштырабыз біз аларның. Мәк барыққа келе біздің су. Хем OH орнына қойып язам бұрым. Мәк реакция нәтижесінде барыққа келе барий. OH бром. Чөнки берсеңгенә гидроксы группаның бер бром белән алыштырдык. Һәм плюс безнең барка килде су. Нигез тозлары булса, металл атомы, гидроксы группа һәм кислота калдыклары кергән була. Реакциядә ике якта да атомнар саны тигез. Килеп чыккан матдәгә исем бирәбез. OH укла гидроксы дип без аны беләбез. Шулай бит барий гидроксы бромиды. Бу безнең нигез тозы. Дүртенче төрле тозыбыз ул безнең комплексы тоз. Комплексы тозлар белән без белән амфотер гидроксидлар һәм оксидлар темасы үткәндә танышып биттек. Әйдәгез тагы бер реакцияны язып искә төшереп алыйк. Мәсәлән, алабыз реакция цинк OH икләтелгән. Ул безнең амфотер гидроксид плюс селте, алам мәсәлән калий OH. Селтене алам, иреме килеш, иреме булган чиракта гына безнең барка килә комплексы тоз. Искә төшереп алдык. Комплекс тозларны язган вакытта актив металларны куябыз алга. Калий квадрат җәйне ачабыз. Язабыз цинк. Язам OH. Цинкның координацион саны 4-кә тигез. Шуңа күрә цинк OH дүртләтелгән. Квадрат скобканы ябам. Һәм формуланың дөрестлеген тикшерәм. Димәк, безнең формуланы караган вакытта цинкның валентлыгы 2-гә тигез, гидроксы группаның валентлыгы 1-гә тигез. 1 тапкыр 4. Димәк, тапкыр чыгышы була 4. 4-тән алам 2-не, кала 2. Квадрат җәйнең була 2, калийныкы 1-гә тигез валентлыгы. Шуңа күрә килеп чыга калий 2, цинк OH дүртләтелгән. Тигезлеген тикшерәбез. Калий 2, димәк, уң якка 2 булганга күрә, сул якка да мин 2-лене куям. Реакция тигезләнде. Килеп чыккан тозның исемен язабыз. Калий тетра гидроксы цинкаты. 5-нче төрле тоз, икеле тозлар дип атала. Аңа реакция язып тормыз, формула язырга өйрәтәм. Мәсәлән, калий, кальций, PO4. Димәк, икеле тозлар булган чиракта ике төрле металл атомнары һәм кислота калдыгыннан торган катлаулы матдәләрне икеле тозлар дип атыйлар. Формуланың дөрестлеген тикшерәбез. Калийның валентлыгы 1-гә тигез, кальцийның валентлыгы 2-гә тигез, һәм аларның суммасы кислота калдыгының валентлыгы белән туры килергә тиеш. Шуңа күрә мин язылган тактагы формула дөрес. Яки мәсәлән, алам икенче формуланы. Калий, натрий, сульфаты. Калийның валентлыгы 1, натрийның валентлыгы 1 һәм сульфат кислотасының валентлыгы 2. Димәк, безнең формулабыз дөрес дигәнне аңлата. Укучылар, хәзер тозларның табу ысуллары белән танышып беттек. Тозларның табу ысуллары белән без сезнең белән алдагы дәресләрдә танышып беттек. Чөнки һәрбер класста без сезнең белән реакция язган вакытта нәтиҗәдә тоз килеп чыкты. Әйдәгез шулар белән танышып бетәбез. Беренче, металл водородка кадәр плюс кислота, тоз плюс водород алмаштыру реакциясе. Мәсәлән, магний плюс 2H йод килеп чыга магний йод 2 плюс H2. Икенче, нигез оксиды яки амфотер оксид плюс кислота килеп чыга тоз плюс су алмашу реакциясе. Стронций О плюс 2H бром килеп чыга стронций бром 2 плюс H2O. Өченче, нигез яки амфотер гидроксид плюс кислота тоз плюс су алмашу реакциясе. H литий OH плюс HPO4 килеп чыга литий HPO4 плюс HH2O. Дүртенче,
Тыз плюс кислота, яңа тыз, яңа кислота. Кишле кислота, кишсезрәк кислотаны куып чыгара. Кальций COH плюс H2SO4 килеп чыга кальций SO4 плюс H2O плюс CO2. Бишенче. Кислота оксиды плюс селте килеп чыга тыз плюс су. Барий OH икеләтелгән плюс N2O5 килеп чыга барий NOH икеләтелгән плюс H2O. 6. Тыз плюс селте икесе дә эри торган булырга тиеш. Килеп чыга яңа тыз плюс яңа нигез яки амфотер гидроксид. Алмашу реакциясе. Купрум хлор 2 плюс 2 калий OH килеп чыга купрум OH икеләтелгән химик реакцияның билгесе безнең монда утырым плюс 2 калий хлор. 7. Нигез оксиды плюс кислота оксиды килеп чыга тыз. Кушылу реакциясе. H кальций O плюс P2O5 килеп чыга кальций H Po4 икеләтелгән. Тызлары табуның алдагы 2 кагыйдәсе белән без белән таныш түгел. Шуңа күрә мин аны сезгә тактага язып аңлатам. Тызларны өйрәнү безне дәвам итәбез. Тыз плюс металл килеп чыга яңа тыз плюс яңа металл. Бу реакция тибы алмаштыру, гади матдә катлаулы матдәдәге бер элементның атомнарын алмаштырса, мондый реакцияләрне алмаштыру реакциясе дип атыйлар. Нинди кагыйдәләргә буйсына бу безнең бу реакция? Димәк, тыз плюс металл килеп чыкты яңа тыз плюс яңа металл. Бу кагыйдәне төшкән вакытта без сезнең белән металларның электрохимик көчәнеш рәтенә нигезләнеп тишәбез. Бирелгән металл булырга тиеш көчле. Килеп чыккан металл булырга тиеш анардан көчсезрәк. Димәк, көчле металл көчсез металлны тыз составыннан куып чыгара. Һәм менә тыз һәм металл составында беренче, икенче төркемдә урнашкан актив металлар булырга тиеш түгел. Димәк, бу без сезнең белән реакцияны төшкән вакытта Бейгтов таблицасын карасак, яки металларның электрохимик көчәнеш рәтен карасак, магнийдан сулдарак булган металларны алырга ярамый. Димәк, без сезнең белән эшләй алабыз, магнийдан уңдарак булган металларны алып кына. Карыйбыз тәҗрибә, тыз плюс металлга карыйбыз тәҗрибә. Мин алам кадак, салам пробиркага. Һәм мин анарга бакыр 2 хлориды салам. Эремәсе. Бу тәҗрибәне кырыйга куеп торабыз, чөнки ул әкренрәк бара һәм бераздан соң караячакбыз. Без сезнең белән алдык бакыр 2 хлориды, купрум хлор 2. Бакырның валентлыгы 2, хлорның валентлыгы 1, шуңа күрә формула килеп чыга купрум хлор 2. Без аңа салдык тимер металлы. Димәк, тимер кадак салдык сезнең белән шулай бит. Һәм безнең реакция нәтиҗәсендә бакыр безгә утырым булып, кызыл төстә булып утырды. Плюс барлыкка килде. Тызларда тимернең валентлыгы 2 тызырмәләрендә. Шуңа күрә без алабыз тимернең 2 валентлыгын, хлорның валентлыгы 1. Килеп чыга феррум хлор 2. Реакция тигезлеген карап үтсәк, реакция безнең тигезләнгән, бөтен җирдә дә 2 тактада атомнар саны тигез. Укучылар, игътибар белән карагыз. Тимер кадак безнең кызгылт кренскә керә башлады. Димәк, бу аңлата аның өстендә бакыр металлы утырганлыгын. Тыз плюс тыз килеп чыга яңа тыз плюс яңа тыз кагыйдәсенә тәҗрибә карап алабыз. Мин алам натрий H2O4, пробирка салам. Пробирканы дөрес тотабыз иш бармак белән. 4тән берлешеннән капкачны шулай ябып куябыз. Анарга салам магний хлориды. Магний хлор 2. Карыйбыз. Күренеп тора, реакция нәтиҗәсендә утырым барлыкка килде. Мәк безнең утырым нәрсә икән белер өчен тактада язабыз. Магний H2O4 икеләтелгән безнең ак төстәге утырым. Алда кагыйдәгә күчәбез. Алда кагыйдә тыз плюс тыз килеп чыга яңа тыз плюс яңа тыз. Кыскача гына мин сезгә язам, слайдтан кара, слайдта кагыйдә тулырак итеп тыз сүзләр тутырып язылган. Тыз 1 плюс тыз 2 килеп чыга яңа тыз һәм килеп чыга яңа тыз. Бирелгән тызлар эри торган булырга тиеш, шуңа күрә язам эри. Килеп чыккан 2 тызның берсе һәм икесе дә булырга мөмкин, бик сирәк очракта эремәскә тиеш. Шушы кагыйдәгә нигезләнеп тишәр өчен без сезнең белән суда кислоталар нигезләр һәм тызларның суда эрешәнлек таблицасын карыйбыз. Мәк шушы таблицага нигезләнеп төшәбез. Әдәс үткәргән тәҗрибәнең реакциясын язып алабыз. Без алдык сезнең белән магний хлориды. Магний хлор 2. Магнийның валентлыгы 2, хлорның валентлыгы 1. Шуңа күрә формуласы магний хлор 2. Һәм без анарга куштык натрий ортофосфаты. Язабыз натрий, язам Po4. Натрийның валентлыгы 1, Po4-нең кислота калдыгының валентлыгы 3-кә тигез. Шуңа күрә формула килеп чыга натрий Po4. Рүшәнлек таблицасына сез күрәсез. Безнең магний хлор 2 эри. Димәк, мин аның эремәсен салдым. Натрий ортофосфаты шулай ук безнең эри.
Келіп шыққан яқта бірсі яки икісі ірімеске тегеш. Мен қарайым магний. Орындарын аштырып язап үшінке бұл біздің алмаштыру реакциясы. Магнийның валентлігі 2 по 4 3. Келіп шыға форма магний 3 по 4 2-летілген. Плюс натрий хлориді. Рүшенің таблицынан біз көреміз, магний біздің ортофосфаты ірімі. Реакцияның тегізлігін текшірәбіз. Көрініп тұра, магний біздің оң яқта 3, сол яқта тегізлер үшін алға қоям 3-лені. Хлор біздің болды 6, натрий хлор алдына қоям 6-лыны. Натрий біздің оң яқта болды 6, натрий 3 по 4 алдына қоям 2-лені. Мен шылайды біздің реакциябыз тегізленді. Химик реакцияның белгесі отырым барлыққа келуіне күзеттік. Демек, біздің реакция барғанлығын дәлеледік. Демек, тұс ірі плюс тұс ірі, келіп шыққан иксінің бірсі ірімеске тиеш, яки иксі де. Демек, біздің іріме тұрған келіп шықты, магний 3 по 4 2-летілген. Тызларның физик үзіклері білен танышы бітек. Тызлар блокоты түрлі түсте болалар. Слайдта көрес калий хлориді ақ түсте, бакыр 2 сульфаты зәңгәр түсте, калий дихроматы қызғыл сары түсте, калий хроматы сары түсте. Суда үрішенік бойынша тызлар бөлінелер аз үрішен, ірі тұрғанлар һәм практикатан үрімеушенлерге бөлінелер. Қадірлі оқушыларыбыз, біз сізіңмен тызларының классификациясы һәм аларны табу сулары белән танышы биттек. Бүгінгі алған білімләребез келешекте сізге ярдәм итәр дип ышанып каласы килә. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.